Assalamu alaikum dostlar. Урамда яз исе биркегәндә, күңелдә кайбер хыялларның чынга ашу мөмкинлегенә өмет чаткылары уянганда, безнең канал Хыял артыннан дигән викторина оештырырга булды. Викторинабыз яшь һәм аның тууына да 2 атна гына булса да, күпләр викторинаның шушы чыгарылышын зарыгып көткәннәрдер. Чөнки узган атна белән чагыштырганда, SMS җавапларда күбрәк килде. Шуңа әйдәгез әле диваннарыгызга җайлап утырып, иштән генә булса да, барабаннан минем номерны алсыннар иде дип теләкләр теләгез. Шулай итеп, сезнең хәер дугада Хыял артыннан викторинасын башлап җибәрик. Сезнең белән мин, Алиса Замалиева. TMTV каналы үзенең тугры, игътибарлы караучыларын бүләкле итеп сөендерү теләге белән әлеге викторинаны оештырды. Ә уенның асылы нидән гыйбарәт соң? Белмәүчеләр өчен кабаттан аңлатып китик. Көн дәвамында телеэкраннарда махсус сигналдан соң бүләкләр сораулар чыга. Шушы сорауларга дөрес җавапны TMTV сүзе белән 13-15 номерына юллап җибәрергә кирәк. Алай-болай телефоныгызда акча беткән вакыт булса, һәм SMS юллый алмыйсыз икән, бу очракта дөрес җавапны берәр кая язып торыгыз. Иртәгә телефоныгызга акча салгач, шушы җавапны безгә юллагыз. Җавапларны җомга киченнән алып, икенче җомга иртәнге 9-га кадәр кабул итәбез. Шуннан атналык нәтиҗәне менә сезнең күз алдыгызда топ-клип хит парадыннан соң ук ясыйбыз. Атна саен бер финалистны билгелибез һәм өстәмә 2 абонентка иганәчеләребезнең махсус бүләкләрен тапшырабыз. Ә финалистлар 25 апрель көне диңгез буена барып, кызынып ял итеп кайтыр өчен үз бәхетләрен сынап караячаклар. Шуңа күрә сез дә катнашып карагыз. Аннары ник мин дә бәхетемне сынап карамадым икән? Бәлки, уткан булыр идем дип үкенерлек булмасын. Үткән атнада 83-28 номерына төгәлләнгән Мегафон абоненты финалга чыккан иде. Без аның белән элемтәгә кердек. Беренче финалистыбызның исеме Акимова Гөлчәчәк икән, Казан кызы. Ул бик тә җиңәргә һәм диңгезгә сәяхәткә барырга хыялланам ди. Гөлчәчәк, без сезне финалга чыгуыгыз белән котлыйбыз һәм суперфиналда уңышлар телибез. Хыялларыгыз TMTV белән чынга ашсын. Ә хәзер әйдәгез, икенче атнаның финалистын билгелик. Атна дәвамында дөрес җавап җибәргән барлык катнашучыларыбызның телефон номерлары әлеге барабанда. Бу атнада да кайбер телевизор караучыларыбыз 4-әр, 5-әр, хәтта 6-шар сорауга дөрес җавап җибәргәннәр. Шуңа күрә аларның телефон номерлары 5-6 экземплярда салынды. Димәк, аларның җиңүгә шанслары да шул кадәр артыграк дигән сүз. Әйдәгез, барабанны әйләндерик һәм бисмиллаһир-рахманир-рахим. Димәк, безнең финалистыбызның, икенче атна финалистыбызның номеры ачылырга теләми. Ул МТС абоненты 69-35 саннарына тәмамлана. Сез 25 апрель көнне суперфиналда катнашачаксыз. Тагын бер кат котлыйбыз сезне. Телефоныгызны бер үксендерә күрмәгез, якын арада сезнең белән элемтәгә чыгарбыз. Тагын 2 абонентка иганәчеләребездән дә бүләкләр тапшырабыз. Ул Киномакс кинотеатрына һәм Ривьера аквапаркына 2 кешелек чакыру билеты. Ә Киномакс кинотеатрына 2 кешелек чакыру билеты кемгә эләгер? Моны без хәзер белербез. Димәк, алабыз әлеге бәхетле абонентның номерын һәм Киномакс кинотеатрына билет тоткан телевизор караучыбызның номеры, ул Мегафон абоненты, ахыргы саннары 89-38 дип тәмамлана. Сезне дә чын күңелдән котлыйбыз. Димәк, финалистыбызны билгеләдек, Киномакс кинотеатрына билетларын тапшырдык, ә хәзер исә Ривьера аквапаркына кем 2 билет тота икән, монысын ачыкларбыз. Димәк, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Узаграк әйләндердек һәм бәхетле кешенең номерын алдык. Ул НСС абоненты, аның номеры 59-59 саннарына тәмамлана. Сезне дә чын күңелдән тәбрик итәбез һәм кулыгызны кысып, шушы бүләкләрне тапшырабыз. Шулай итеп, без атна саен сезнең белән бергәләп бер финалистны билгеләрбез. Һәм 25 апрельдә суперфинал булыр. 8 финалистның берсе җылы диңгезгә 2 кешелек юллама атар. Калган 7-се дә төрле бүләкләр белән бүләкләнерләр. Walt Disney әйтмешли, әгәр дә сез аның турында хыялланасыз икән, димәк, сез улай берне үзегезне кит аласыз. Шуңа күрә, киттек Хыял артыннан юллыйбыз SMS җаваплар һәм җылы якка 2 кешелек юллама атабыз. Сезнең белән мин, Алиса Замалиева булдым. Онытмагыз, TMTV белән хыяллар чынга аша. Ура!
Бүләкләр! TMTV'ni qora piramida turdan yo'llamak. So'rovga dürüst javob berishini putyovka kütə. Şidillər, жылы dengizlər, rahatlanib yol etiniz. Dünya zo'r, dünya